15 февральдә Зәйдә азатлык итүче солдат һәйкәле янында Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруга 32 ел тулу уңаеннан митинг узды. 14 мең Совет солдаты районнан 211 егет хәрби бурычын Әфган җирендә үти, аларның 9-ы туган якларга әйләнеп кайтмый. Митингта катнашучылар алдында район башкарма комитеты җитәкчесе Эмиль Галиев, Әфган сугышы ветераны Энес Алиев чыгыш ясады. Нас не в чем упрекать. Я желаю, товарищи солдаты, вам здоровья, семейного благополучия, чтобы у вас все впереди, все было хорошо. Бу көнне яшь армиячылар сафы яңалары белән тулыланды. Алар ватан алдында тугрылыкка ант итте. Вступая в ряды юной армии, перед лицом своих товарищей, торжественно клянемся всегда быть верным Отечеству и армейскому братству. Клянемся! Клянемся! Әфганчылар истәлегенә һәйкәл янына чәчәкләр салынды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.